Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 10 март, пәнҗешәмбе көн. Хәерле көн Татарстан тапшыру студиясында сезне мин, Айзилә Батырханова сәламлыйм. Бу көн тарихта нинди вакыйгалар белән истәлекле? Бергәләп барлык. 10 март Россиядә архивлар көне билгеләп үтелә. Әлеге датаның барлыкка килү тарихына күз салсак, ул Россиянең Федераль архив хезмәте коллегиясе карары белән барлыкка килгән. 1720 елның 10 мартында Петр I Россиядагы беренче дәүләт актына кул куя. Әлеге указга кул кую белән илдә архив хезмәтенә нигез салына. 1939 елның 10 мартында Мәскәүдә Шаболовка телевизион үзәгеннән телетапшырулар эфирга чыга башлый. 1991 елда Шаболовка үзәге бөтен Россия дәүләт теле һәм радио компанияга тапшырыла. Хәзерге вакытта Россия телеканалының барлык тапшырулары шул үзәктән тапшырыла. Шулай ук бүген 10 март көнне моннан нәкъ 90 ел элек Яшел Үзән шәһәр статусын ала. Хатын-кыз тергезүче, җылытучы, яратучы. Элек-электән ул гаилә учагын, аның җылысын саклаучы, гаилә кыйммәтләрен, гореф-гадәтләрне балаларына тапшыручы зат. Бу кыйммәтләрне кыз бала яшьтән үк сеңдереп үсәргә тиеш. Шул максаттан Ак калфак Бөтендөнья татар хатын-кызлары иҗтимагый оешмасы 5нче тапкыр Бөтен Россия Ак калфак укучылар бәйгесен оештырды. Чараның матур мизгелләрен бергәләп карап китик. Әнем белән уйнап утырганда минем курчак Әминәм булган. Алиянең башына майсыр, Әминә күп матур булсын дигәч, юк, мин Алия түгел, мин Әмия дигәнем. Әдәп, зирәклек, зәвык, тырышлык, тел байлыгы. Ак калфак премиясына дәгъва кылучы укучы кызларга куелган таләпләрдән булары иң мөһимнәре. Бөтен Россия статусын алган бәйге менә инде 5нче ел татарның иң уңган кызларын бергә җыя. Халыкара хатын-кызлар бәйрәме уңайыннан үткәрелүе дә юкка түгел. Менә 1нче елда кызлар белән чагыштырганда хәзерге килгән кызлар, без әйтәбез бит, татар халкы җир белән күк арасы кадәр дип. Шул кадәр әзерлекле киләләр хәзер кызларыбыз. Һәм кайткач үзләренә нәрсә өйрәтелгәннән киләсе елларга аңлаталар. Гомуми бергәләп матур итеп эшлиләр һәм чынлыкта бик тә уңган булдыклы кызларыбыз килә. Ул гаҗәеп, менә карап торабыз без жюри әгъзалары белән. Бу ел тагы да авыррак билгеләр куярга, бу ел сайлауларга тагы да елдан-ел авырлаша. Моның өчен без бик сөенәбез. Әзерләүчеләргә дә, кызларыбызга да бик тә рәхмәтле. Кайсы гына регионнан килсәләр дә, 7 регионнан катнашты бу ел. Алар чип-чиста, саф татар телендә сөйләшәләр. Иң беренче максатыбыз безнең шул. Һәр ел саен Ак калфак бәйгесендә катнашырга теләк белдерүчеләр саны артканнан арта. Гаризалар кабул ителеп беткәннән соң кызларны беренче сынау эссе форматында билгеле бер темага иншалар язу көтә. Төп таләп үзеңнең фикереңне аңлаешлы итеп җиткерү. Укытучылар кулыннан язылганын без беренче җөмләдән үк ачыклый алабыз ди жюри әгъзалары. Сайлап алу турыннан соң Zoom аша фикерләү сәләте тикшерелә. Бары шуннан соң гына финалга чыккан 14 кыз җанлы әңгәмәгә Бөтендөнья татар конгрессына чакырыла. Биредә алар гаиләләре, гаиләдәге гореф-гадәтләре, нәсел шәҗәрәсе, гаилә кыйммәтләре белән таныштыра. Катнашучыларның тышкы кыяфәте, сөйләме, фикерләү сәләте, үз-үзен тотышы игътибарга алына. Мин инде шушындый тарихым белән булу белән һәм татар булуым белән бик бәхетле һәм рәхмәтле. Киров өлкәсеннән килгән Әминә Зияддинова дини гаиләдә тәрбияләнә. Корбан бәйрәме аларның гаиләсендә иң зур бәйрәм. Корбан гаетен без алдан ук әзерләнеп өйләрне җыштырабыз, мунчалар кичтән керәбез, яңа кием әзерләп куябыз һәм иртәне көтәбез. Иртә белән инде кояш бер соңгы буена менгәч, урамга чыгабыз. Ул вакытны ирләр 40 адым саен тәкбир әйтеп киләләр, ә без ул вакытны хатын-кызлар капканың арт ягында аларны тыңлап узатабыз. Алар үтеп киткәч инде без урамга чыгабыз, күрше-күләм белән, әбиләр, укалар белән хәерләр бирешәбез, бер-беребезне бәйрәмлә котлыйбыз. Шуннан соң без өйгә кереп пиш ягабыз, пиш кыймагы пешерәбез һәм бөтен мәчеттән кайда торган безнең туган тумаша ир-атлар безгә кереп, без төп йорт булгач инде чәй эчеп, матур итеп, бөтенесе бергә рухларга укырга, сиратка китәләр. Әгерҗе кызы Инҗи Латыйпова төпле җаваплары белән жюри әгъзаларының күңеленә хуш килде.
Минемчә шәҗәрәдә өйрәнүдә иң беренче ата-аналар һәм әби-бабайлар зур өлеш кертергә тиешләр. Инде бит алардан безгә күчеп килә. Әби-бабайлар үзләренең бабаларын белеп безгә шуларны әйтәләр, әйтеп калдыралар һәм без инде аны дәвам итәргә тиеш минемчә. Балташ кызы Зарина оста итеп калфаклар чигә. Бу шөгыль аңа әнисе һәм апаларыннан күчкән. Мин инде сәхнәдә чыгышлар ясаган кеше булгач, һаман да күрәм. Менә хатын-кызлар шундый калфакларга өстенлек бирәләр һәм мин бу калфакларны үзем дә бигәч инде шул калфакларны ясауда кызыксындым һәм ясый башладым. Менә шулай аның ясалышы инде безнең гаиләдәге традицияларга ошаган, түбәтә ясауга ошаган. Шуңа ул миңа җайлы иде. Лениногорск шәһәреннән килгән Сөмбел Хәбибуллинаның гаиләсенең гербы бар. Мин Сөмбел. Шулай ук безнең гаиләбезнең генә түгел, нәсел гербыбыз да бар. Әлеге гаилә гербындагы һәрбер төз, һәрбер сызык, һәрбер деталь үзенең аерым тирән мәгънәсенә ия. Шул умырта кортлары, ул тырышлык, уңганлык билгесен аңлата. Һәм шуның өстәвенә минем бабаларым умартачылык эше белән дә шөгыльләнгәннәр. Шулай ук башаклар. Минем Фәнзәт бабам хәзерге көндә дә бәхетле яшәп килүче, исән имин. Ул Татарстанның гына түгел, Рәсәйнең дә атказанган авыл хуҗалыгы хезмәткәре булып килә. Һәм аның да дәвамчылары бар. Минем Азат абыем Кафаха Хәбибуллин исемендәге шулай ук фермер җитәкчелеге, авыл хуҗалыгы җитәкли. Әтием дә шуның белән шөгыльләнә. Шуңа да әлеге башаклар нәсел гербыбызда урын алдылар. Шулай китап, ул безнең нәселебезнең укымышлы икәнлеген аңлата. Нәселебездә укытучылар бик күп. Минем әнием Айгөл апам һәм әни аплапта Гүзәлия апалар һәм башкалар барчасы да укытучылар дияргә дә була. Шулай ук кояш ул балкыш, яктылык, җылылык һәм мәңгелек сыйфатына ия. Нәселебез дә шундый ныклы, мәңге яшәр дип өмет итеп калабыз. Шулай вале, ромашка чәчәкләре, ул әлбәттә нәселебезнең дәвамчылары, аның матурлыгы, эчки яктан зәвыгын күрсәтеп тора. Һәм дә әлеге китап эчендә безнең нәселебезнең шигары язылган, ягъни девизы: гаилә гадел, акыллы, иманлы, лаеклы һәм әхлаклы. Финал өлешенең иң истә калган мизгеле аш-су бүлмәсендә булды дисәк, бер дә ялгышмабыз. Аккалфак иҗтимагый оешмасы рәисе Кадрия Идрисова кызларны каз тутырырга өйрәтте. Кагыз уны салганда, уны чимыркалып, бусык йомырка булса, бөтенсен кире түгәсе була. Аңладык? Менә шул кадәр игътибар итегез, аннан соң монда бер атасы, аның өчен бар безнең. Менә сукмыйм үзем атасы бар. Менә бер генә суктык. Менә пычакның арты ягы. Менә шушылай итеп эшлибез. Соңыннан кызлар үзләре дә җиң сызганып эшкә кереште. Тукма җәйп кистеләр. Һәр бирем бәяләнеп барды. Кул эшләренә осталык, изү чиккәндә дә бәяләнде. Чынлыкта бик авыр. Без менә конкурсның башланды уртасына җитте дип әйтергә кирәк. Ләкин без инде куркып китәбез җыр язулар ахрын. Чөнки кызлар шул кадәр әзерлекле. Менә кайсын бүлеп куярга, чагыштырырга бик авыр. Беренчедән телләре бик матур. Без менә күңелләрне шикәреп, күзләргә яшьләр килер дәрәҗәдә. Кайберләре шундый озак итеп сөйләсәләр, туктатасы да килмичә, рәхәтләнеп тыңлап утырдык. Беренчелештә үзләре белән таныштырганда һәм алар шул кадәр булдыклылар бөтенесе. Бу теге махсус конкурска әзерләнгәндә генә эшләнгән эшләр түгел булар берсе дә. Аларның яшәү рәвеше, алар шулай яшәгәннәр. Моңарчы да алар бар яктан да булдыклы кызлар. Алар җырлыйлар да, бийләр дә, кул эшләре менә дигән. Алар теге күбесе менә игътибар итеп, менә мин үзем алар әби бабайлар белән яшиләр. Шундый гаиләләр. Анда әлбәттә шуңа күрә телдә саклана. Анда кул эшләре дә бар, гореф-гадәтләр дә бар. Аккалфак 2022 укучы кызлар бәйгесенең гран-при иясе дип бар яктан уңган булган Чаллы кызы Алия Нуриева лайык дип табылды. Мин бик шат һәм бүтән бәйгегә
һәм оештыручыларга, минем әтиәниемә, укытучыларыма, дусларыма рәхмәт әйтәм. Аларсыз мин җиңмәс идем дип уйлыйм. Ак калфак укучылар бәйгесендә җиңүче бүләккә милли алка, бәйрәм калфагы, көндәлеккә калфак һәм Ырынбур шәлен алды. Ә иң мөһиме, гомер буена җитәрлек хис кичерешләр кызларның күңел түрендә сакланыр. Ак калфак укучылар бәйгесендә катнашучы кызларга иң зур таләп туган телебез, татар телендә матур итеп сөйләшү. Ә инде тел камилләшсен өчен яшьтән үк балаларыбызда китап укуга мәхәббәт уятырга кирәк. Татарстан китап нәшрияты безне һәр вакыт яңа китаплар белән сөендерә. Бүген бездә Татарстан китап нәшрияты генераль директоры Илдар Сәгъдәтшин. Исәнмесез, Илдар әфәнде? Исәнмесез. Чынлап та Татарстан китап нәшрияты татар телен саклау һәм үстерүдә бик нәтиҗәле эш алып бара. Без инде һәр вакыт сезнең китапларыгызга карап сөенәбез. Менә хәзердә яңа китаплар алып килгәнсез безгә. Рәхмәт, шундый җылы сүзләрегез өчен. Чынлап та Татарстан китап нәшрияты менә узган елда без 157 исемдә гомуми тираж 300 меңнән артык китаплар бастырып чыгардык һәм дә аларның 85% татар телендә. Инде бүген айырып әйтәсем килә, инде безнең яшьләр һәм балалар өчен бастырылган китаплар турында билгеле булганча бит инде безнең телебезгә, ана телебезгә мәхәббәт ул кичкенәдән тәрбияләнергә тиеш. Һәм инде менә узган елның безнең шактый гына матур проектлары киләчәктә дә, быел да дәвам итәчәк һәм киләчәктә дә дәвам итәчәк дигән өметләр бар. Һәм шушы проектлар турында ике генә сүз әйтәсем килә. Менә инде әйткәнемчә, узган елны шактый зур тираж белән бөтен балалар бакчаларына менә шундый энциклопедиялар таратылды. Ул да булса 6 яшькәчә кадәр балалар өчен песиләр турында, су дөньясы, машиналар турында алар кызыксынган менә шушындый китапларны һәр балалар бакчасына таратып чыктык. Һәм тагын инде сөйли торган китаплар турында да әйтеп үтәсем килә. Менә шушындый сөйли торган аның төймәсенә басып сөйли торган, хәтта менә бу китап ул безнең Батулла бабаебыз дип әйтәбез бит инде, Рабит Батулланың тавышы белән тавышландырылган һәм аның һәрберсе 11 мең тираж белән балалар бакчасының һәр балалар бакчасына гына түгел, балалар бакчасында булган һәр балалар төркеменә таратылды. 3 китап. Менә киләчәктә дә шушы проект дәвам итеп, менә инде бүген безнең инде менә сер итеп кенә әйтәм, типографиягә тапшырылды. Менә шушы проектның дәвамы энциклопедиялар дигәнем. Инде менә һәр элеккеге проект балалар бакчалары өчен булса, һәр мәктәпләр өчен тагын улырак, инде бала үсә торган саен аның бит инде кызыгулары, мавыгулары арта бара һәм үсә бара дип әйтергә кирәк. Һәм менә инде тагын 10 китап, 10 дәнәдә, 10 исемдә һәм зур тираж белән шулай ук мәктәпләргә таратылачак. Ул да булса менә этләр турында, диңгез, океаннар турында, хәтта илләр һәм континентлар турында, футбол, бизнес турында, энциклопедик һәм ул Мәскәүнең Росмен дигән нәшрияты тарафыннан инде русча чыккан китаплар һәм бүгенге көндә без аны татарчага тәрҗемә итеп, бу бөтен Россия күләмендә зур киң таралыш алган китаплар һәм иң популяр китаплар дип әйтәсем килә. Шуңа күрә без шуларны сайлап алдык. Бу тел комиссиясе әгъзалары арасында инде һәм шушы китапларга тукталып, инде менә һәр 10 китап шундый зур бүләк булып безнең мәктәпләргә барып җитәчәк. Мен карап торам, бизнес, эшмәкәрлек буенча да сезнең китап әзер. Чынлап та аны бит инде мондый темаларны да кичкенәдән өйрәтергә кирәк. Һәм дә инде безнең бизнес дигәнне безнең күп кенә балалар, алар бит русча мәҗбүр булалар. Менә шу китаплардан әгәр дә теләгән менә футбол турында, бизнес турында булсын, илләр турында булсын мәгълүмат кирәк чакта, татар телендә андый мәгълүматны табу авыр. Шуңа күрә без менә шушы эшне җиңеләйтер өчен шушы китапларны бастырып, менә шулай тарату эшенә тотындык та. Инде моннан тыш, менә әйткәнемчә, безнең бит инде татар телен үстерү комиссиясе эшчәнлеге нәтиҗәсендә без тагын шактый гына күләмдә безнең танылган шәхесләребезне таныту эшендә башкарабыз. Бу китаплар белән бергә без һәр мәктәпкә, һәр балалар бакчаларына тагын плакатлар да әзерләдек. Ул плакатларда менә үзебезнең мәктәптә укыган чакларны искә алсак, без бит инде химия кабинетында Менделеев сүрәтен искә төшерә алабыз.
рус әдәбияты кабинетыннан Толстой, Пушкин сүрәтләре күз алдына килеп баса. Ә безнең үзебезнең татар халкы өчен, татар халкының күренекле шәхесләрен без белеп бетермибез. Һәм дә инде менә шушы эшне дә җайга салдык. Һәм инде бүгенге көндә безнең һәр мәктәпкә тапшырылган, һәр балалар бакчасына зур комплектлар белән безнең күренекле шәхесләребезнең һәм алар турында мәгълүмат, шагыйрьләр дә анда, медицина өлкәсендә, төрле өлкәләрдә безнең шәхесләребез байтак. Һәм бу эш тагын да дәвам итәчәк. Быел да, киләсе елларда да дәвам итәчәк дигән өметтә торабыз. Бик яхшы. Тагын татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе белән Татарстан китап нәшриятын нинди проектлар берләштерә? Ул проектлар бихисап дөресен генә әйткәндә. Аларны менә тиз генә сөйләп бетереп тә булмый. Менә мәсәлән бүгенге көндә, менә әле монда студияга килгән вакытта Марат Готович белән бергә сөйләшеп алдык магнит такталар турында. Ул инде бу эш белән ул даими рәвештә, көндәлек рәвештә кызыксынып тора. Ул инде безнең балалар бакчаларында магнит такталар һәм магнит карточкалар белән бергә шундый мәгълүмат биреләчәк. Менә һәрбер рәсемнәр, менә бүгенге көндә инде рәсемнәр эшләү художниклар тарафыннан ул татар әбиләре, татарча нинди киемнәр, татар ризыклары, менә шундый магнит карточкалар булып балалар бакчаларында уен формасында һәм өйрәнү формасында да эшчәнлек алып барылсын өчен менә шулай җитештерелә. Һәр балалар бакчасына, татар балалар бакчасына һәрберсенә шундый проект булып, шундый продукцияны җиткерәчәк мисалга бирсәм. Эшегез нәтиҗәле булсын, иң мөһиме. Амин. Һәр вакыт сезгә уңышлар теләп, бүген иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен сезгә зур рәхмәт әйтеп, сау булашабыз. Сезгә дә рәхмәт. Бүгенгә менә шулар иде. Бер-беребезгә игътибарлы булыйк дигән теләктә мин Айзилә Батырханова һәм тапшыру безнең иҗат төркеме сезнең белән сау булашабыз.